Безне Аллаһ хидаяткә күндергән, күңелләребезгә иман нурын иң зиннәтле нәрсә итеп урнаштырган Аллаһ Субхана ва Таалагә хәмд сана мактауларыбыз, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламга күңелләребезнең түреннән чыккан салават шәрифәләребез булса иде. Гысылланып, тәһарәтләнеп, фасау иля зикриллаһи, Аллаһның зикренә ашыгыгыз, кытылуга ашыгыгыз дигән әмергә буйсынып, шушы күркәм, матур, якты, чиста, җылы Аллаһның йорты мәчеткә килгән газиз кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Мубарак булсын җомга көннәребез. Аллаһ Субхана ва Тааля илләребезгә, көннәребезгә хәерле иминлекләр, тынычлыклар, авыруларга хәерле шифалар, тауфиксызлыкта, динсезлектә, намазсызлыкта йөрүчеләргә Аллаһ Тааля күңелләренә һидаят нуры, иман нуры, ислам нуры насыйп әйләсен. Шушы вакыйгалар, күңелсез вакыйгалар, шушы илдәге булган, дөньядагы булган вакыйгаларны Аллаһ Тааля тиз көндә инде иминлеккә китереп, киләчәктә Аллаһ Субхана ва Тааля җумһуриятыбызга, шәһәребезгә, илебезгә, бөтен дөньяга иминлекләр, тынычлыклар бирсә иде. Мөхтәрәм азиз кардәшләрем, шушындый фитнәле вакытта, шушындый тынычсызлык вакытта бик күп сораулар була. Һәрбер кеше урысча әйтмешли политолог булып ала, сиясәткә кирип китә, һәрбер кеше үзенең фикерен әйтә, беләме, белмиме, һәрбер кеше ничек кенә булса да үзенең фикерен истен чыгарасы килә, беләме, белмиме. Шушындый вакытта нишләргә турында без бер җомгада сөйләгән идек. Шушындый фитнә чыккан вакытта, бәндә төрле яңалыклар, төрле хәбәрләр килгән вакытта, нишләргә дигән вакытта, иң беренче телеңне тый. Придержи свой язык дигән шикелле. Акны карадан, хәләлне хәрәмнән, хаклыкны батилдан айырырга безнең кайбер вакытны гакылыбыз җитми. Шушы сиясәт артыннан барып җитәргә вакытыбыз да җитми, гакылыбыз да җитми. Шундый вакытта нишләргә? Шундый вакытта истигъфар итәргә. Астагфируллах. Мәгънәсе нәрсә? И Раббым, нинди гынахшымлыкларым булган икән? И Раббым, нинди безнең гынахларыбыз булган икән? Аллаһ Тәала безнең башыбызга шушындый бәла җибәрде. За какие грехи Всевышний послал нам такие испытания дип, үзебезгә кайтырга тиешбез. Хәтта намаз укыган вакытта да бит, фарыз намазда булсын, сөннәт намазында булсын, ассаламу алейкум ва рахматуллаһ дип, уң якка, сул якка сәлам бирәбез дә, нәрсә дибез аннан соң? Астагфируллаһ. Иштапкыр Аллаһ Тәаләдән гынахларыбыздан паклануын сорыйбыз. Бүгенге вагазның темасы, мөхтәрәм азиз кардәшләр, гади генә, простая тема, но такая серьезная, в то же время очень полезная тема. Ул да булса, Аллаһ Субхана ва Тааля Коръән Кәримдә әйткәнчә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзләренең хәдисләрендә әйткәнчә, катнашың булмаган эшеңә кирешмә. Если тебя что-то не касается, и ты не знаешь ответа, и ты не знаешь, что делать, то просто не лезь в эти дела. Субханаллах. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның шушы хулкы, ахлак, нравы, Пәйгамбәрбезнең хулкы. Пәйгамбәрбезнең хулкы нәрсә иде? Пәйгамбәрбезнең хулкы Коръән иде. Менә Коръәнне укыйбыз, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хулкын күрәбез. Коръәнне укыйбыз һәм дә сахабаларның Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям белән муамәлә кылганнарын күрәбез. Нинди генә сугышлар булсын, нинди генә вакыйгалар булсын, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям һәр вакытны рәхимлек белән, шәфкатьлек белән, сабырлык белән, хикмәт белән һәм күп сөйләмичә эш итә торган булган. Бүген нравы, хулык турында бераз сөйлибез. 4 төрле әйбер бар. Менә 4 хадис. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның кыска гына 4 хадисен бүген укыйм. Менә шушы кыска гына 4 хадисне үзебездә булдырырга тырышсак, һәрбер мусулман, ир булсын, хатын булсын, менә шушы 4 хулыкны, 4 сыйфатны, 4 качества, 4 хадиса. Если человек постарается
внедрить в свою душу, в свое тело, в свой образ жизни, то он всегда будет на высоте и никогда не будет страдать. Субханаллах. Шуны бүгін оқи башлайбыз сіздің білән. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Пейғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Ман кана юъмину биллахи вал яумил ахири фальяқул хайра ау лиясмут." Аның бұл хадистің икенчесе де бар. Пейғамбарымыз айтты: кім Аллаһның барлығына, бірлігіне иман китерсә, ахиратка, қияметке иман китерсә, ол нишләсен? Хайырлы, файдалы, дөрес сүзләр сөйләсен. Әгәр дә хайырлы, файдалы, дөрес сүзләр булмаса, аулиясмут, тик торсын. Пусть просто молчит. Молчание золото. Если твои разговоры и будет измеряться серебром, то твое молчание это золото, улай бер бар. Әгәр дә синең сөйләгән сүзләрең көмеш булса, синең кайбер вакытны эндәшмичә торуың, не всегда, һәр вакытны түгел, кайбер вакытны эндәшмичә калуың бу алтын. Бу хадистің тағы давамы да бар. Кем Аллаһның барлығына, бірлігіне инанса, қиямет көнендә ышанса, фальюкрим дайфаху, қонағын хөрмәт итсен. Менә бигрәк тә менә монда утыралар Үзбекстаннан, Таҗикстаннан, Кыргызстаннан, Кавказдан кайбер кешеләр утыралар. Безгә күп үрнәк менә шушы илләрдә булдык, шушы җумһуриятләрдә булдык. Для них гость это святое. Откуда бы он ни пришел, мусульманин, не мусульманин, татарин, русский, там кто-то, он гость, он мусафир. Ул аны кунак итә, ул аны хөрмәт итә, ул аны өенә чакырта. Ширатлап көтеп торалар. Берсен сәгать 8-гә, икенчесен сәгать 10-га, өченчесен сәгать 12-гә. Миңа килсен, бу кунак диләр. Нигә? Чөнки кунакта бәрәкәт. Кем Аллаһның барлығына, бірлігіне иман китерсә, инанса, кунагын хөрмәт итсен. Икенче бер хадис дәвамында: "Ман кана юъмину биллахи вал яумил ахири фала ю'зи джараху." Күршесен хөрмәт итсен. Күршене дип атайлар үзбәкләр. Күршесенә авырлык китермәсен, җәберләмәсен. Карагыз, күрше белән яхшы яшәү, кунакны хөрмәт итү һәм өченчесе фальяқул хайра ау лиясмут. Сөйләгән сүзләре аның яки файдалы булсын, инде файдалы сүзләр булмаса нишләсен? Тик торсын. Бер җомгада без сезнең белән укыган идек. Бер кешедә менә шушы 4 сыйфат булса, ул шушы 4 сыйфат белән ул иң зур дәрәҗәләргә килә. Нәрсә беренчесе? Ла татакаллам фима ла югника фа иннаху фазлун. Катнашың булмаган. То, что тебя не касается. Мы иногда стараемся любую тему где-то услышали, знаем, не знаем эту тему, стараемся что-то сказать. Просто так, чтобы разговор поддержать. В конце концов, потом сами страдаем. Человек, который с тобой беседует, он видит тебя и думает: это недалекий человек. Он лезет в те дела, которые его вообще не касаются. Икенчесе: ла татакаллам фима ла югника хатта таджида лаху мавдуга. Ширатың җитмичә, пока тебе не дадут слова, не говори. Иногда без очереди скажешь что-то, и сам себе можешь раскрыть или сам себе можешь навредить. Бер галимнең сүзе бар: "Ас-сумту зинатун лил-акили ва ситрун лил-джахили." Просто молчать. Просто молчать – это благородство знающего. Даже знающий человек, грамотный, умный человек, даже если он молчит, это уже от него веет знаниями. Даже если он молчит. А не знающий человек, глупый человек, когда он молчит, то это ширма для него. Никто не знает, что он глупый. И когда он что-то сказал, все уже поняли, что он глупый. Поэтому молчание везде помогает. Третье. «Валя амин алейкаль визра». Бир кашанда үзеңне гынахсыз дип әйтмә. Никогда не говори про себя, что ты безгрешный. Человек, который сказал про себя, что я безгрешный, я ничего плохого не сделал, вот всю жизнь я работал, всю жизнь помогал, у меня никакого греха нет, знаете, самый грешный человек вот этот. Если кто-то сказал про себя:
я очень сильно грешный человек, по жизни очень много плохого сделал. О Аллах, прости меня, то знаете, Аллах просит его, и этот человек, иншаллах, будет среди первых. Валя амин алейка аль-визра, бір қашанда өзіңні гынахсыз деп ойлама, ая меннен де гынахлырақ кіші юқтыр мұнда. Мен бик көп гынахлы деп әйтсәң, Аллах Тәала сені сақлый. Әгәр дә менде бір нинди гынах юк деп әйттең икән, Аллах сақласын, ол вакытны Аллах Тәала синең гынахларыңны кеше алдында аша башлый. Раскрой те грехи твои, которые ты когда-то спрятал. Хочешь ты этого или не хочешь? ولا تماري سفيها ولا حليما فإن سفيها يؤذيك والحليم يؤلك. Bir қашан да надан кеше белән дус булма. Ашат аны, эшерт, сәдақасын бир, аңар ярдәм ит, но аның белән якын дус булма, сөнки ул надан. Надан гына түгел, әле ул үз-үзенә генә зарар итми, сиңа да зарар итә. Якын дус итмә. Һәм бик артык юаш кешене. Очень такие простые, простодушные люди бывают. Смотришь хорошие качества, но в больших делах, в ответственных делах с ним тоже не надо иметь дело, потому что когда-нибудь они вас могут подставить из-за своей простоты. Узкур ахака ида тагайяба анка бима тухиббу ан язкурака бихи. Если хочешь, чтобы про тебя говорили только хорошие, и чтобы твои грехи, твои недостатки скрывались, что надо делать? Узкур ахака, своего брата, своего друга, даже если не брат, даже если не друг, всегда вспоминай хорошими словами, когда его нет рядом с тобой. Теми словами, которые бы ты хотел услышать, он будет говорить про тебя. Вот эти качества, казалось бы, просто, но мы иногда вот такие простые вещи забываем. Ля тазаб. Два слова. Ля тазаб. Не гневайся. Ашуланма. Аль-аджаляту мина шайтан, аль-азабу мина шайтан. Ашығу, ашулану, гневаться. Откуда? Шайтаннан келе. Субханаллах. Отношения с женой, отношения с родителями, отношения с друзьями, отношения с врагами, отношения со всеми. Что надо придерживаться? Терпения, и не надо гневаться. Ля тазаб. Bir vaqtni Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanında bir sahaba keladi. Ya Resulullah, ayyu a'mali ahabbu illallahi. Qaysi sifat, qaysi amal Allah qarşıga eng yaxshi amal degach, Peygamberimiz нәрсә ди? La ta'zab. Не гневайся, ашуланма. Икенче тапкыр сори, тагы нинди гамал дегach, не гневайся, ашуланма. Субханаллах. Иногда мы вместо того, чтобы терпеть и не гневаться, мы даем волю своему языку. А еще хуже, иногда даем волю своим рукам. В отношении с женой, с детьми, с другими. И потом мы что делаем? Надам. Укнабис. Раскаиваемся. Каемся. Вот чтобы этого не было, никогда не гневайся. Иза газиба ахадукум фа хува каиман фальяджлис, фа ин захаба анху аль-азабу ва илля фальястаджи. Пейгамбарыбыз әйтте, әгәр дә сезнең берәвегезнең бик каты ачуы килсә, бу дөнья ачу килә, хатынга да, балага да, дуска да, дошманга да ачу килә. Это естественно. Әгәр дә берәвегезнең бик каты ачуы килсә, нишләсен? Әгәр дә басып торган булса, утырсын. Отырсын, һәм нишләсен? Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Кычкырып әйтегез. Аузу биллахи минаш шайтан. Нәрсә дигән сүз? Шайтан безне кытыртты. Шайтан заставил, чтобы мы гневались, сказали что-то, а еще хуже, ударили или что ли, убили, или там разбили, или подожгли, или что-то такое. В конце концов, кто-то садится в тюрьму, кто-то всю жизнь ходит по этим судам, кто-то разводится из-за того, чтобы избил свою жену, кто-то отдалился от своих детей, потому что сделал что-то плохое своим детям. А если бы вот в это время он промолчал и сказал: «Аузу билляхи минаш шайтанир раджим». Если он стоял, пусть он сядет.
А если и сидя у него гнев не уходит, что? Ва илля фальястаджих. Пусть полежит немножко. Пусть отдохнет немножко. Как говорится, пусть переспит вот с этим гневом, проснется и скажет: субханаллах, вчера чуть не ударил, вчера чуть не сказал. А если сказал, до того, как сказать, мы хозяева этого слова. Как только это слово вышло, то тогда уже слово нам будет хозяин. Субханаллах. Вот мы в мечети, казалось бы, вот интересные такие шариатские вещи надо обсуждать. Гусуль, тахарат, закят, прочее, там мирас. Но до этого мы должны у себя что сделать? Свой нрав выпрямить. И вот это надо не просто там с кем-то, с начальником, с директором, с президентом, нет, начиная с детей, начиная с жены, начиная с соседей. И тогда уже и тот директор, и тот начальник, и тот президент, он тебя будет уважать. Он будет знать, что ты хорошо относишься к своей жене, к детям, к родителям особенно. Вот поэтому вот эти хадисы, казалось бы, простые хадисы, мы должны знать. «Ля юмину ахадукум хатта юхабба ли ахихи ма юхабба ли нафсих». И четвертый хадис, который мы должны исправлять свой нрав. «Ля юмину ахадукум». Бір кішінің иманы, хақиқи иман болмас, не будет полноценным иманом, то есть верой у человека, когда будет хатта юхабба ли ахихи ма юхабба ли нафсих. Өзі яраткан әйбірні, өзі сүйген әйбірні қардашына да сидіргенше, қардашына да бергенше, қардашына да көрсеткенше, қардашына да үйреткенше. Мы очень любим себя, мы очень любим своих детей, мы очень любим своих жен, родственников, но иногда надо вот эту любовь вот и к другим поставить надо себя на место собеседника. Мы 100% правы, мы 10 раз сильнее, мы 5 раз богаче, и с кем-то на «ты» разговариваем и хотим его унизить. А вот в этот момент, если вот лестницу перевернуть, как говорится, поставить себя на его место, в каком он сейчас положении есть по отношению к тебе и с тобой, и тогда все изменится в жизни. «Ля юмину ахадукум хатта юхабба ли ахихи ма юхабба ли нафсих». Бір кішінің иманы, хақиқи иман болмас, өзі яраткан әйбірні башқасына да яраттырғанша. Как вчера один хазрат говорил, в детстве помню, друг купил мороженое, 2 мороженое на свои деньги и хотел мне одно мороженое отдать. Долго он смотрел на это мороженое. Вот один по 6 копеек, помните, обыкновенный, так, один по 13 там, или там по 22 пломбир. Он долго смотрел, и потом самый вкусный, самый дорогой мороженое отдал мне. Сколько прошло времени? 40 лет прошло. Он этого не забыл. Если бы он оставил бы себе хорошее, отдал бы другу плохое, он тоже может забыл бы. Но вот это хорошее истинное не забыл. И вот надо свой иман проверить, как мы относимся к другим, к родителям, к друзьям, к детям, к соседям. Если то, что нам понравилось, и мы можем, у нас есть возможность вот это же сделать своим братьям, то значит иман у тебя хакики, правильный, естественный иман. Поэтому, мухтарам азиз хадашлар, простые вещи, элементарные вещи я вам сегодня рассказал. Но эти вещи очень серьезные. Каждый день мы встречаемся с этими. Надо испытать себя, надо попробовать и воспитывать вот эти качества у детей. Пейгамбарым саллаллаху алейхи вассалям бір хадисы бар: «Фагдилу байна ауладикум». «Фагдилу байна ауладикум». Если у тебя 4 детей, там, или 4 сына, там, или дочь, то фагдилу шуларның арасында гадиллик. Гадиллик болмаса, ол вақытны через 20 лет вот этот сын может вспомнить: а помнишь, пап, тогда ты Ахмаду дал, а мне не дал. Вот прошло 20 лет, он это помнит. И поэтому вот это гадиллик, она должна быть везде.
Аллах субхана ва тааля шушы ишеткәннәребезгә гамәл кылырга насыйп әйләсен. Тагы берсе калды. Иза газиба фальяқим мин хуснил исламил мар'i таркуху ма ла югни. Самое хорошее качество у мусульманина — оставлять то, что его не касается. Но здесь вопрос. Иногда тебя спрашивают про шариат, про халяль, про харам. Ты знаешь, как ответить? Но слышал вагаз у хазрата. Хазрат сказал, что то, что тебя не касается, не говори. Нет, это не касается шариата. Если тебя спросили, и ты знаешь, если тебя спросили, и твоя проповедь, твой комментарий или твое наставление поможет этому джамаату, этому человеку, здесь надо говорить. Здесь надо говорить, не надо путать. Иногда человек, да, или бывает такой, не, без каттаконнар алдында ağzımızı açmıyoruz. Среди алимов, среди ученых мы рты не раскрываем. Не надо. Если ученый дал тебе возможность говорить, говори то, что ты знаешь. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Всевышний Аллах в Коране говорит: в ваших речах, в ваших обращениях, в ваших комментариях никакой пользы нету, если это не касается наставления людей на истинный путь, или предостережения людей с плохого пути, или кто-то тебе просил насихат, он пришел за советом, и ты знаешь, как ответить, вот здесь надо говорить. А если ты не знаешь, как ответить, то гилм 3. Иштирля гилм бар. Знание — это 3 вида. Первое — отвечаешь Кораном, если у тебя есть знание. Второе — отвечаешь сунной пророка, саллаллаху алейхи вассалям, если ты знаешь хадисы. И третье — сказать: извини, не знаю. Знаешь, вот признаюсь, я не знаю ответа на этот вопрос. Вернись домой, загугли, посмотри, попроси, у хазратов спроси, ночью 15 минут не поспи, найди ответ, правильный ответ. И завтра встречайся с этим человеком и скажи: извини, я вчера вот не смог тебе ответить, а вот я сегодня скажу вот так. Это знание. Значит, ты стаз, а он шакирт. Некоторые думают, что вот с 5 лет до 18 лет только надо учиться. Нет. Из колыбели до могилы надо учиться. И человек 90 лет только может, некоторые, и знаю людей, одна женщина в арабских странах 73 года начала заучивать Коран, и в течение 8 лет выучила и сдала. Представляете? А мы здесь, нам 50 лет, 40 лет, мы думаем: о, башыма кірме. Читаю, 10 лет прочитал кірмеде. 20 раз прочитай. 200 раз прочитай. Башыңа кірмесе, түріне біле уян да, жылы Аллах Тәләнен сұра: и Раббым, о Раббым, неге менің башымны шухатык надаммын мен? Башқа кішілер үйренді бет. И Раббым, бер меңа хикмет, бер меңа ғилем, бер меңа сабырлық деп, Аллах Тәләден жылы сұрағыз да, и ятығыз шушы жылау білән. Иртә біле уянасыз, аяттар үйренген. Шуның үшін Абдулла Тукай әйтмешле: келер хикмет, ғилем, илхам, әніңдә дә, тішіңдә дә. Вот это знание, мудрость, вдохновение иногда приходит и наяву, и во сне. Иногда сон – это одна часть из 40-й части, одна часть – это пророчество. Иногда во сне люди встают и начинают читать намаз. Иногда во сне люди просыпаются, и для них Всевышний раскрывает вот эту душу, раскрывает их душу и направляет эту душу на истинный путь. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر الجماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء.